Роман Дуслар, біз Алсу Абылхановыда қунақта. Йоқ, біз аны ұл яшаган фатирда түгіл. Әнәк мінә аның бұ мейданшықта үр-яңа клибы түшіріләшек. Нинди жүріна һәм түшіру процессларын біраз біз соңырақ сізге тәқдим етәрбіз. Әзірге Алсу, исәнмісіз? Исәнмісіз. Алсу, мінә нишік сенің хәлләрің, нишік тұрмышлар һәм әлеге матур тұрмышыңда нинди яңалықлар бар? Сөйләп кетер шул турыда. Сырама хәлләрем не дип җавап бирәм мин соңгы вакытта. Шундый җир булгач, дөресен әйткәндә, хәлләр әйбәт. Җәй шатландыра, камендә әлбәттә яңа хисләр тудыра. Менә без клип төшерергә уйладык, яңа җырлар яздырдык һәм яңа альбом чыгарырга әзерләнәбез. Шуңа күрә эшләр әйбәт дип әйтергә мөмкин. Мин шуны әйтә алам, әле тамашачылар да моны күреп һәм сизеп өлгергәндер. Соңгы арада ни өчендер сине бик еш алай сәхнәләрдә күреп булмый һәм гомумән без сине югалттык дисәк тә була. Син кайларга югалдың? Мин әз генә үземнән ял иттерәм, пауза ясыйм, әйме эффект неожиданности булыр өчен менә шундый зур паузадан соң, зур түгел инде, бер ярты ел дип әйтергә була. Менә шуннан соң әйбәт кенә матур клиплар белән, яңа җырларым белән чыгарырга безнең тамашачылар янына уйлыйм. Ял дигәч менә син ничегрәк ял итәсең, ничегрәк ял итәргә яратасың син? Менә сез бөтен серләрне беләсегез килә сезнең, әйме? Хәтта ул сер дә түгелдер инде, минем икенче балам туды, Аллага шөкер. Малайбыз Султан. Хәзерге вакытта бөтен эшләр Султаныбыз белән бәйле. Чын күңелдән котлыйбыз сине. Рәхмәт. Яхшы. Шуңа карамастан, үземнең музыкаль карьерамны туктатырга уйламыйм, һәм инде әлбәттә яңадан яңа минем уйлавымча матур җырлар язырга уйлыйбыз. Алсу, менә сорыйсы килә, бөтен җырчылар да шулай ук җәй көне күбесенчә алар ял итәргә яраталар. Ну, күп кешенең аны сабантуйлар белән дә үтеп китәдер бәлки җәйге чурлары. Син тулайм алганда ял иттеңме? Яисә каядыр чыгыш ясарга туры килгәләдеме сиңа? Әлбәттә, ерак булмаган җиргә чыгарга туры килде. Шулай ук сабантуйларда эшләдек. Менә безнең якларда, Буа районнарында, үзебезнең авылыбызда чыгышлар ясадым. Һәм инде тагын берничә районга барып килдек. Ә инде концертларга килгәндә, җәйгене бит инде сезон ябыла. Ләкин туйлар бик күп, әйме? Менә туйлардан берничек тә качып булмады, чөнки кайберләре чакыралар, сырыйлар, бер сәгатьтә булса гына да килеп китегез инде, зинхар дип, менә шуңа инде отказ бирү булмый. Шулай иттереп, әкрен генә якын тирәдә генә эшлибез. Әйтергә кирәк, өйләнән итә калсагыз, бәлки кияүгә чыгып итә калсагыз, Алсу Абылханова ТМТВ каналында шоу-бес тапшыруында кунакта. Әйе. Яхшы, Алсу, инде менә без шушы мәйданчыкка килеп утырганбыз икән. Димәк, синең хәзер берничә минуттан клибың, клип төшерү процессы башланып китәчәк, әйме? Бу син моны ничегрәк бәйли аласың? Бу беренчедән нинди җырга клип, ниндирәк ул сценарий аның, ниндирәк образда син әлеге клипта үзеңне күрәсең? Беренчедән безнең процесс башланганга инде ярты көн төшерәбез, әй бит, әле төшерәчәк без төнгегә кахәтле дип уйлыйм. Процесс зур, чөнки үзегез күрәсез, бер студиядә төшерелә, менә шушы студиядә төшергәндә фоннарын алыштырырга кирәк, безнең командаларыбыз алышынып тора. Әле менә сезгә хәтле минем группа килгән иде, музыкантлар. Алар инде киттеләр, алар белән төшереп бетердек. Хәзер үзем генә төшергә уйлыйм, ә шуннан соң минем хореографическая группа килеп төшергә тиеш. Һәм без биюшләр. Биюшләр. Һәм без дәвам итәбез алар. Аңлашылды. Менә күп кенә клиплар мин үзем күзәтеп барам. Алар я авылда төшерелә. Хәзер инде анда шәһәрдә әйтик, нидер ул фатирлар диесеңме син? Күл буйлары, бәлки каядыр таудан да шул шәһәрләр анда клипларда хәзер дөнья күрде. Ә ни өчен менә студия? Беренчедән, үзегез әйтәсез, андый темалар бик күп авылда, күл буенда. Икенчедән, без узган елны җәй көнне, әгәр дә хәтерегездә булса, дусларым дигән җырга шулай күл буенда төштек, Кама буенда, бәлкем беләсездер. Ул клипны күргәнегез бардыр дип ышанам. Шуңа инде ватланмас өчен шундый музыкальный клип студиядә төшерергә булдык. Аның идеясе минеке. Ә инде егетләр миңа ярдәм итәләр һәм тугыз элемтәдә торабыз. Илдар Муллин коллективы белән һәм бер-беребезгә гел булышырга тырышабыз. Минем идеяларны ул бик тиз генә аңлап ала һәм тормышка аштыра ими. Һәм инде җырның исеме гади генә
шуңа қарамастан, менің репертуарда андай жырлар жоқ еді әлі, туған күн деп атала. Айе, шуңа көре, мына кімнің туған күндері жай күні үзді екен, аларыны мен туған күн білен құтлайым. Мына шушы клипіні түшіребіз де, Алла берсе. Мәқсус сіздің үшін ғана жырларымын шушы клипте. Ну, зор рахмет айтам мен шынкі, сен әлі айтып кеттің, жай күндері туған күні болғанлықтар. Туғаннар ішінде, бұ, мен аны өзіме де қабыл ете аламын, һәм шуннан шығып айтасы келе, бұ тіге яшьлер ішінде, үлкендер ішінде, әбилер ішінде, бабайлар ішінде, абайлар ішінде, апалар ішінде тура келе тұрған жыр ма бұл? Шулайдыр, чүнки анда бик жылы ғади ғана жыр, шулай ук матур тілекләр белән, һәм минем уйлавымша ғади булуына қарамастан, ул нишектер башка жырлардан айрылып тора, чөнки әз генә моңсурак та җыр. Ул нишектер шатлыклы да, икенче яктан моңсурак та. Душевный җыр дип уйлыйм мин, миңа бик ошый бу җыр. Аны миңа Башкирияда яшәүче композитор, автор Флюра Шарипова бүләк итте. Шуңа күрә инде безнең тамашачылар бәне бирерләр дип уйлыйм. Әле репертуарында моңарчы котлау сүзләре кергән җырларың бар идеме? Юк. Юк, андай җырлар юк, гел мәхәббәт турында, яшьлек турында, ә бу инде менә бөтенесенә сез дөрес әйттегез, килешле җыр туган көнең белән дип атала. Бәлки әле бу минем уйлавымча бәйледер, алсу син әйтеп киттең бит, туйларга чакыргалыйлар. Бәлки моннан соң туган көннәргә дә чакыра башларлар, җүгелисең. Туган көннәргә дә бик күп чакыралар. Шулай бер уйлап куйсаң, ә минем уйлавымча менә шундый хисләр тудырды минем күңелдә минем балавымның тууы. Насыплар булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигә әле бергә чакларны. Жаннарыбыз китә өреп, әнә нишекләр өздереп, жырлый гүзәл казаныбыз сандугашлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларым, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнары диеп дәшәргә, насыплар итсен Ходай. Ситкәндәй сихерле нурын агыла да агыламын, җил көндереп күңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, ни генә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исер булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, танымасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насыплар итсен Ходай. Безнең генә халык җырлый белә шулай янып, йөрәкләрне биләп ала якты хыяллар. Булсак та кайларда гына күрешергә җай табыла, бергә калыйк аерылмыйк дуслар туганнар. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларым, танымасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насыплар итсен Ходай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларым, танымасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насыплар итсен Ходай. Якын дусларым, күрмик язмыш сынауларым, танымасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насыплар итсен Ходай.
Алсы мына сенең ничәнче инде клипта төшүең һәм гомумән алганда ничә шушы процесста сенең катнашканың бар клип төшерү процессында? Санаганым юк, ә менә хәзер уйлап санап карасаң, 5-ші ме, 6-ші ме клип? 5-ші ме, 6-ші ме. Әдә біз аларыны біраз түгі санап та шығық, тамашашыларға біраз істеріні шіріп, ең бірінші клипан нен дейді сен? Ақабәтінің сұңғы түні жүріна. Так. Анарысың Зифар Харидзинов білен сұңғы тапқыр деген жерға түштік. Анансың Резиде Шарафиева білен күндәш есімленген жерға. Дуэт клиплары ме? Дуэт клиплары. Жер бүлә кетем. Хәм менә бүгенге дусларым клибы 5-ші була. Бүгенгесе 5-ші булырга тора. Хәм менә бу әти клип турында, аның сюжет линиясын бераз аңлатып китәле, бу нәрсә белән бәйле булачак. Бәлкем сез сүзегездә сизгәнсездер, минем клипларда сюжет юк. Мин яратмыйм сюжетлы клиплар, чөнки әле бит безнең сине яратыр өчен исемләнгән җырга төшкән бер клип. Анда инде сюжет булды. Сюжет ни өчен булды? Режиссер таләп итте. Сюжет булуына менә шушы клипта. Һәм мин кулларымны күтәрдем, шулай булсын дип. Ләкин шуңа карамастан мин яратмыйм сюжетлы клиплар. Ни өчен? Чөнки әйбәт иттереп төшерер өчен сюжетлы клипне, әйме? Аны минем уйлавымча бик тә күп акча кирәк һәм бик әйбәт специалистлар кирәк һәм бик әйбәт техника кирәк. Анды мөмкинлек минем уйлавымча ул Мәскәүдә читилдә генә бардыр дип уйлыйм. Шуңа я упрощаю задачу, музыкальный клиплар төшерәбез без, әйме, анда сюжет юк. Менә машинада барып, җылап, сирен чәчәкләрен иснәп, аланда йөреп, анды клиплар мин яратмыйм. Шуңа күрә безнең туган көн исемләнгән җырда студияда музыкальный рәсемнәр була, әйме. Музыкантлар белән, биючеләр белән үзем инде мин берничә төрле күлмәк алыштырам. Менә шулай иттереп чын күңелдән безнең тамашачыларыбызга шатлык, саулык, мәхәббәт теләп үземнең җырымны җырлап чыгарга уйладым. Мине ке ул диген чакларында
аны миннен син урлыйсыңдыр. Кушагымда әрнегәнен тұйып, сабырлы үзіңе сұрысымдыр. Ол сенеке, менеке де түгел, син де мінде мұны біле біз. Әйтші күндәші мек юққағына, күз яшырымызды түге Бу яңа төшләшәк клипны инде кайчан, ни кадәр дәрәҗәдә якын арада без аны күрәчәкбез телеэкраннарда. Алла бирса менә бу клипны без күп калмады инде, тамашачылар күрерләр дип уйлыйм, чөнки группабыз бик нык тиз эшли. Төшереп бетерәләр һәм шундый чыгарып җибәрәләр, әйме? Төшереп бетерәләр, берничә атна постпродакшн дигән әйбер, әйме? Ул инде төшергәннән соң бераз матур әйтергә, бизәргә, шуннан соң ул чыгачак. Һәм инде үзегез беләсез, клип эшләргә ул бик катлаулы эш. Шуңа күрә җиңел түгел. Җиңел түгел. Менә мин уже арып киләм. Вот, шуңа күрә тиз генә тырышырбыз дип уйлыйм, ә ничек вакыт күрсәтер. Менә без аңлавымча синең туган көн җырының клибын күрәчәкбез телеэкраннарда, анда син дә әлбәттә инде бер үзең булачаксың, шулай бит, җырны башкаручы буларак. Ә бу клип өстендә ничә-ничә кешеләр эшли, алар күренмичә кала, булар турында да берничә сүз әйтеп китәр. Менә кемнәр, мәсәлән, сиңа күлмәкләреңне сайларга ярдәм итә, кемнәр синең чәшеңне тарый һәм башкасы. Әлбәттә, команда бик зур, клип, менә минем әйтүемчә, бик катлаулы клип төшерү бик катлаулы эш. Шуңа сез дөрес әйтәсез, экранда Гөлматур гына җырчы килеп чыга, әйме? Инде бер уйласаң, занавес артында бик күп кеше кала. Әлбәттә, күлмәкләрне сайларга минем дизайнер бар, ул булышты, визажист эшли үземнең образым өстендә. Әлбәттә, инде без киңәшәбез, башта әзерләнәбез. Мин үземнең теләкләремне әйтәмәйме, ул үзенең коррективларын кертә. Шуннан соң инде визаж ясыйбыз, чәчләребезне ясыйбыз. Ансы инде клип төшерү алдыннан иртән килеп, бижутериялар әзерләнә. Менә һәр бер күлмәккә карата күлмәк төсенә туры китереп, әйме, бижутериялар сайлана. Һәм шуннан соң безнең операторская группа катнаша. Ул инде минем әйтүемчә Илдар Муллин һәм аның ассистентлары, ут куючылар, әйме, операторлар, техниклар. Һәм инде әлбәттә менә шушы клипта катнашкан, непосредственно катнашкан кешеләр. Аларны әйтеп чыкты мин, музыкантлар һәм биючеләр. Һәм тагын бер бәләкәй генә сыр бар. Клипның ахырында тагын бер бәләкәй генә кеше катнаша. Ансын мин әйтмим инде, безнең тамашачылар күрерләр үзләре. Кем булыр микән ул бәләкәй генә кеше? Җәмәгат интрига барлыкка килде. Димәк, зарыгып китәбез алсу синең клибыңны. Yeah.
Жұмыстар қойса ғана жүршіден сұрама, клип түшіру процесі бі қотлаулы дейлер. Мұнда мен қотлаулығын әліге көрмейм. Табасың студияда бір басқыш, мінесің юғарыға, хәм барысында көзетесің білгілі юғарыдан үстен. Хәм ғымен күші шілегенін қорап тұру ол жиңіл. Процесс клип түшіруді шыма көре мен жиңілдір деп өлім. Құрмай әрдіслер, біз әйткенімше Алсу Абылханованың клипін шыру мейданшығында. Енді көресіз студияда көпмі клип шыру үшін жайланмалар, көпмі күші менім артымдағына, менім алдымда да үйгіріп ері аларының ішілеген тауышлары барысы да әлбетті. Амында бік яқшы шағыла, әм нәқміне клип шырушілерінің бірсі, біздің клипмейкер Алсу Абылханова әйтіп кеткен бік хисап кадры артында қалған кішілерінің бірсі, ол Илдар Муллин. Илдар, сіздің білен бірнеше сөз ғана біз алышып алайық әлі. Неше қалдарыңыз? Әбет, рахмет. Кирлеп шыққансыз, қаты ішлейсіз ақырысы. Солай енді, мұнда пішіре. Мұнда пішіре, мұнда іссі жамағат, әм енді Илдар айтып кетелі мұнда неше сен жыршылар білен, әм елдізлар білен ұртақ тіл табып клип түшіресің. Ауыр мы бұ процесс? Если позволить, отвечу на русском. Спрос рождает предложение. Когда есть спрос, мы готовим эти предложения. То есть, если когда необходимо людям снимать, мы их снимаем. А меня был бір студиығына, бір студиядағына бір жүрға клип шыру ауыр мол? Ейсе, қоядыр ұрамға шығып, шәрде шыру бәлкей жүңгендіректір? Неше көлесен? Да нет, никогда роли легких не бывает. Всегда себе находим сложности, простоты не ищем. Поэтому, если даже выходим куда-то снимать, все равно хочется лучше и красивее. Поэтому все равно находим себе сложности, их реализовываем. Куп мы, мне сине эти пидали. Ин узак чурган клип, бельки сине тежрибен да холган дар хатринде. Ин узак чурган клип. Кем ге хем кайшан булды бу? Хем нише вакыт манда бирле. Куп мы вакыт керек була? Блин, пока эбет на это шире булмай, булмас, битрумисин, шулай булаш. Шулай юк мында менің ойлауымша жауап берге қатлаулырақ болады. Мәселен, кімдер кезгіне анда бір күнде есе екі күнде клип шыру болу мүмкін ме? Шулай анда тілеклерді білдірушілер барды. Бұла. Очень много зависит от артистизма самого исполнителя. Насколько они быстро входят в роль, как они играют, это тоже влияет. Ну, в основном получается, иногда бывает в разных местах снимают. Вот недавно снимали в Оренбургской области и в Булгарах. То есть у нас растянулось на 2 недели. Там дня 3, наверное, в Оренбурге были и в Булгарах. Вот такое бывает, то есть на 2 недели. А Алсу Абылханова конкрет келгенде, оның клип шыру процесі нешек? Жеңіл ме бұл, ауыр ма, есе Алсу білен шлеуғы ма, нешек сізге? Рахат ма? С Алсу комфортно. Она сама сыпет идеями, которые нужно только пытаться успеть реализовать и передать. Ну и в то же время человек с большим опытом и уже с большим стажем работы, скажем, на сцене и с работой с артистами. Но тем не менее, она прислушивается к словам, к мнению, когда ей говоришь так или эдак, она все это делает. Илдар Муллинға зор рахмет, клипмейкер сіздің үшін шоу-біз тапшыруында. Алсу, сен зордан зор оңышлар әліге қотлаулы клип шыру процесінде. Бүк зор рахмет сізге, егіттер қызлар, бүк зор рахмет. Міне, шынды яқшы ғына әңгеме менің ойлауымша бара, бік яқшы әм матур жауаплар қайтарасын. Тіл байлығы білен бітін жыршылар айырылып тұрмай деп әйтір едім. Әлі сен телевизияда ішледім әлі? Мен дұрыс айтасың, телевизияда ішледім. Біздің тамашашылар қатыр лидер деп ұшанам. ТНВ телеканалында мен алып барушы, Хайрлы ете программасының алып барушысы болып ішледім. Лекен рус тілінде. Әйінде татар тілінде сөйлешірге мені вақыт үйретті, шынки әлік мен татарша сөйлеші білмейдірем. Сені кім алайса шылай Камил татар тіліне үйреті бітірді?
Мен ошолай актёрлар менен артистлер менен аралашып, тырышып үйрөндүм. Чүнки ишим шундай, интервьюларга чакыралар, нерседир айтырга керек, сүйлөргө керек, аралашырга керек. Шпаргалкалар тутуп турайдым элек. Эми бүгүнкү күндө Аллага шүкүр, инглиз тилдеринде үйрөнөм, татар тилинде үйрөнөм. Мен сиздин менен аралашырга рахаттанып, мүмкүнчүлүк бар азыр Аллага шүкүр. А мен неге соң сен алайса телевидениядан кинет кинет жокка чыктым? Бу нерсе менен байлы? Телевидениядан китүүмнүн себеби менин түп ишим мен ушул профессионалдык сахнада жырлау себеби. Чүнки бик яратып, бик кызыгып һәм бик рахаттанып эшләдем мен телевиденияда, ләкин ике ишне дә әйбәт эшләп. Булса да ул бик авыр әйбер. Әле гаиләң дә булса, балаларың да булса, гастрольләрдә җирип, иртә белән прямой эфирга килеп чыгу матур свежий кыяфет белән бик авыр. Шуңа мин эшләдем, аннан соң минем энтузиазм сүнде. Кем бик теләмичә, бик авыр киттем телевидениядан. Үз теләгем белән инде әлбәттә, һәм шуңа карамастан җәлләп менә шушы эшне бүтән мин алып бара алмыйм дип. Ну, әле минем уйлавымча, һаман да синең йөзеңдә сагыну хисләре чагыла телевидениегә карата. Сагыну юк, чөнки сагынырга вакыт юк, чөнки Аллага шөкер чакырып торалар кунак буларак. Бүген мәхәббәтнең соңгы төне. Мин яратмыйм сине, ә син мине. Безнең сөю инде күптән киткән. Айрылырга вакыт җиткән. Мәхәббәтнең соңгы төне ул бәхетле идәр сине миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле сөйгенә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне ул бәхетле идәр сине миңа бәхет бирер яңа парым. Мәхәббәтнең соңгы төне. Кем ярытыр икән хәзер кемне? Бәхет безне әле читтән күзи. Йөрәк читтән барын эзли. Мәхәббәтнең соңгы төне ул бәхетле идәр сине миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мин бәхетле сөйгенә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне ул бәхетле идәр сине миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мин бәхетле сөйгенә китте бездән барым. Без әйдә гаеплене. Аерылган хәзер инде уйла. Бергә йөргән сукмаклар та. Мәхәббәтнең соңгы көне ул бәхет бирер сине миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы көне мәхәббәтнең сине бәхет бирер миңа бәхет бирер. Субтитры сделал DimaTorzok
Also мына телевидение менен менин ойлоомча барса да оңлашылды, лекин сени барыбир көрөсү келе, һәм көрөсү келе инде белгиле сахнада. Койшан, һәм алга таба ниндирек чыгышлар, концерт программалары, бәлки сольный концертларың күтүлөдөр. Зирек бизгә дә сырны шишәле. Әлбәттә, сольный проектлар турында без хәзер уйлыйбыз, әзерләнәбез. Һәм инде менә шушы яңа җырларны безнең тамашачыларга ничек әйтергә? Ишеттереп, матур гына радиоларда әйләндереп, менә клиплар ашаймы. Шуннан соң бераз әлбәттә башка шәһәрләргә дә чыгышлар эшләргә әзерләнәбез, уйлыйбыз. Алла бирсә, очрашырбыз. Менә ничә көн рәттән син концерт куяр идең? Батырда уйлаганың юкмы? Казан тамашачысына сәхнәдә башка җырчылар кебек бар бит, Умышар көн концерт куючылар. Бәлки шулардан үрнәк алып. Мин Казанда бер генә концерт куяр идем дә, аннары тагын бер ике ел тынычланып торыр идем, үземне сагындырыр өчен. Әгәр дә тамашачыларга билет җитмәү сәбәпле, урын җитмәү сәбәпле алар ничектер теге маяып урамда калсалар, алар нишләтер идең аннары? Андый хәл килеп чыкса, мин шундый шат булыр идем. Менә минем концертыма килеп кешеләр билет таба алмыйча тагын бер мәртәбә мине ишетергә теләп килсәләр, мин әлбәттә, әлбәттә яңа концертлар эшләр идем. Ләкин андый вакытлар әле килеп җитмәгән. Килеп җитмәгән, чөнки әле концерт сезоны ачылып кына килә. Мөгаен бу берничә айдан булыр дип өмет итеп калабыз без. Мин дә сезнең белән килешәм һәм ышанып калам. Димәк, менә бу безнең шоубыз тапшыруы күпме тамашачы күзәтә, күпме тамашачы карый, бәлки аларга теләкләрегез һәм тәкъдимләрегез барды. Теләкләрем шундый, хөрмәтле тамашачыларыбыз, мин сезгә чын күңелдән менә шушы җәйнең матурлыгын, тәмен, рәхәтен сентябрь айларында да йөрәкләрегездә туярга, сакларга телим. Һәм инде әлбәттә икенче җәйгә хәтле саклап калырга, куш буена моңаймаска, чирләмәскә, оптимист булырга, мәхәббәт тоярга. Һәм инде менә минем җырымда шундый сүзләр бар. Иң мөһиме яшә җирдә бәхетле кеше булып, эшең калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Хөрмәтле дуслар, бу Алсу Абылхановадан оптимистик һәм йылмайып яшәү рецепты булды. Зур рәхмәт сезгә. Һәм зур рәхмәт Алсу сиңа. Без барыбер, қауышырбыз, тап
I'm gonna find you. It's a love, and I've been a bit surprised. Time to get this, I don't be dreaming. When you feel, I never knew that.